Минеке Камилә. Дуслар, бүген без курчакларның ясауда катнашучы Гөлфия апа белән аралашабыз. Исәнмесез, Гөлфия апа? Исәнмесез, Камилә. Бу курчакның исеме Гөлбикә. Сезнең кулыгыздагы курчакның исеме Гомәр. Бу курчакларны ясау кемнең идеясе? Бу курчакларны ясаучы Эльза Хөснетдинова. Эльза аларны 2018 елдан бирле инде ясарга хыялланды бу курчакларны. Һәм менә без тырышлык куеп, көне-төне барлык нечкәлекләрен уйлап, мәхәббәтебезне һәм барлык игътибарыбызны, назыбызны аларга биреп, менә шундый матур курчаклар иҗат иттек. Ә ничек сез аларны сөйләтергә булдыгыз? Балалар алар уйнап үсәләр. Тел ул гаиләдән бирелә. Һәм менә уен белән бергә телдә тизрәк һәм остарак өйрәнелә. Шуңа күрә безнең курчакларыбыз алар үзләренең йөз кыяфәтләреннән, татар халкыбызның милли гореф-гадәтләреннән алып, бөтен бәйрәмнәрен, аш-су осталыгын, чисталык, паклык, әдәп турында сөйли беләләр. Гөлбикә белән Гомәр тагын ниләр сөйли ала? Әйдә тыңлап китәбез. Дустым, шат күңелле бул, инсафлы бул, инсафлының теле саф, әйткән сүзләреңнән башкалар елмайсын. Менә синең сөйләмең дә күңелең кебек матур булсын, ә күңеле матур кешенең сөйләме дә матур була. Шуңа күрә инсафлының теле саф ди безнең Гомәрбез. Уяндыңма елмай, көнне башла шулай, елмай үз-үзеңә, әйтәсе сүзеңә. Тәрәзәдән кергән, өйне нурга тергән, качып изге көнгә сәлам биргән гөлгә. Елмай, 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 елмай. Менә шулай елмаю һәр вакыт кеше белән кеше арасында изге матур бер күпер ясасын. Һәм уйныйлар да дидегез. Ә нәрсә алар уйныйлар? Алар уйный да беләләр, алар бармак уеннары беләләр. Ә бармак уеннары кичкенә балалар өчен бигрәк тә мөһим. Менә синең нәкъ Гөлбикәң бик матур итеп бармак уенын сөйли, аңа кушылып бергәләп уйнарга була. Бу бармак безнең бабай, бу бармак безнең әби, әби бабай нишли, күзлек кия, гәзит укый. Бу бармак безнең әби, әби эшкә йөри. Бу бармак безнең әни, әни чәчен тарый, матурлый. Бабай, әби, әби, әни, өй төзи. Өй эчендә кечкенә бәби яши. Менә шулай, әле ул бармак уеннарын әйтүдән тыш, мәсәлән, бала аны тыңлап, үзе дә уйлап чыгара ала, сөйли ала. Шәп, ә ни өчен сез аларны нәкъ менә борынгы заман киемнәре белән ясарга булдыгыз? Бу киемнәр, алар безнең әби-бабаларыбызның борынгы матур милли киемнәре. Алар табигый тукымалардан тегелгән, бик йомшак. Алар белән балага уйнау гына рәхәт, тотарга да рәхәт, киендереп, шишендереп карарга да була. Ә бу киемнәр безнең халкыбызның бөтен миллилеген, матурлыгын чагылдыра, бизәкләрен. Әлеге курчаклар белән уйнау кагыйдәләре бармы? Бу курчаклар белән сак, игътибарлы уйнарга кирәк. Алар бер-берсенә иптәш, ә менә бергә уйнаган вакытта безнең кулланма ярдәмгә килер. Әлеге кулланмада курчакларның һәрбер әйткән сүзенә уен да, җыр да, аш-суга остаханәләр дә, әкиятләр дә, уеннар да бирелгән. Гомумән, бу курчакларның эшләүнең асылы ул балага халкыбызның гадәтенә дә, холкына да, тормыш көнкүрешенә дә үзенчәлекләрен күрсәтү, сөйләм камиллеген бирү. Шуңа күрә балаларга рәхәтләнеп уйнау өчен милли курчаклар тәкъдим итәбез. Шәп, минем бу курчакка бүләк ясыйсым килә. Бик яхшы. Кара, безнең курчакларыбызның киемнәрендә, алъяпкычында да, күлмәкләрендә дә бизәкләр бар. Ә менә бу бизәкләр, алар бик матур чәчәкләр, төрле үсемлекләр. Алар безнең барысы да кулланмада аңлатылган. Әйдә без синең белән хәзер курчакка матур бизәкләр ясарга өйрәнәбез. Ә бу бизәкләр сиңа алга таба әгәр алъяпкыч чигәргә уйласаң, үрнәк төшерү өчен бик тә ярдәм итәр. Яхшы, әйдәгез, Гөлфия апа. Әйдә, Камилә, без хәзер синең белән курчакларның савытын алабыз. Әлеге тартмада кара, матур итеп бизәкләр ясалган. Ә алар алына, аларны алып, син үзең матур бизәкләр төшерә аласың. Әйдә, алып карыйбыз. Булды, менә бизәкләрне алдык. Хәзер кулланманы карыйбыз, кара.
Менә курчак монда үзенең күлмәген күрсәтә. Минем күлмәгем бала итәкле, ал япкычым шигүле ди. Милли бизәк ул бит күңел матурлыгы, ул тормыш, яшәешнең гүзәл бер шигелешен күрсәтә. Менә нинди бизәкләр булган безнең татар халкында кара. Күк чәчәк, син хәтта ясаган вакытта үзең дә өйрәнә аласың, нинди бизәк, нинди чәчәк ул нәрсәне аңлата. Без синең белән әйдә хәзер эшли башлыйбыз. Хәзер без аларны җилем белән ябыштырабыз. Яхшы, буларын да ябыштыратыр. Аннары бизәкләр дә ясарга. Яхшы, хәзер без чәчәкләрне ябыштырдык. Безгә инде яфраклар ясарга кирәк. Әйдә. Рәсем ясарга яратасыңмы? Әйе, бик яратам. Курчаклар белән уйныйсыңмы? Синең өеңдә курчакларың бармы? Зур булсам да, курчак белән барыбер уйнарга яратам. Менә бит. Минемчә курчак белән һәр кыз уйнарга яратадыр. Мин дә никадәр улы булсам да, өемдә курчак булсын иде. Камилә, бу бик матур килеп чыкты безнең. Әйдә без аны хәзер кысаларга беркетеп куйык. Бу синең белән, бу сиңа үзеңә истәлеккә матур бер милли бизәк булыр. Әгәр дә инде үзең ул япкычлар яки аш яулыклар, кул яулыклар, яулыклар шигәргә теләсәң, менә сиңа бик матур өлге, үрнәк. Яле карык әле. Менә безнең Гөлбикәбезгә бүләгебез әзердә булды. Гөлфия апа шундый матур килеп чыкты. Килгәнегез өчен зур рәхмәт. Камилә акылым, үзеңә дә бик зур рәхмәт, үзеңә дә иҗади уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.